Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Siz Tatarlar tapşırığın karısız. Bizim maksatımız dünyaya sevilgen milletteşlerimizni birleştirip onların yaşayışını yaktırtı. Bugün bizning çıkarılışta. Kışı Kite Jiri Kala filminin birinci kadrları düşürüldü. Avuldaşlar! Soğuş bitken! Biznikiler Berlinni alganlar! Оренбург өлкәсе Әсәкәй авылында урман утырталар. Bu yıl indi 100 гектарға план қойдық бұл бізге 8 километр тауларны şimdi Алла берсе утыртып шығабыз. Тәтіш районы мәдәният йортында язучы Исхак Файзуллинның иҗат кичәсе. Шигырь языр өчен иң беренче эмоция нидер булырга тиеш. Нәрсәгәдер ис китә, нәрсәгәдер ачу килә. Свердловск өлкәсе Югары Пышма шәһәре Йолдыз халык ансамбленә 35 ел. Yazıcı Muhammed Мәһдиевнең Кеше Китә Җыры Кала әсәре буенча сугыш елларын чагылдырган 20 бүлектән торган фильм төшерелә. Татарстан Республикасының Теләче районы Иске Җире җирлегендә беренче кадрларны төшерергә өлгерделәр дә инде. 20 сериялы картинаны Татарстан Яңа гасыр каналы белән Ватан 21 гасыр кинокомпаниясе төшерә. Фильм Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм Татнефть ярдәмендә эшләнә. Фильмның беренче кадрларын төшерү мизгелләрен Ләйсәнә Садретдинова күзәтеп кайтты. Камера. Доп сцена 16, кадр 2, дубль 9. Avuldaşlar! Avuldaşlar! Soğuş bitken! Biznikiler Berlinni alganlar! Kızım, dürüst haber miken bu? Dürüst indi dürüst! Bu gildenip telefondan ettiler! Мөхәммәд Сөнгатулла улы Мәһдиев Татарстан Республикасының халык язучысы, әдәби тәнкыйтьче, әдәбият галиме, филология фәннәре кандидаты, Казан дәүләт университеты укытучысы булып, бик күп шәхесләр үстергән зыялы олпат остазыбыз иде. Аның гомере буе кыйбласы кешелеклелек булды. Мөхәммәд Мәһдиевнең Кеше Китә Җыры Кала әсәренең үзәгендә Кара Чыршы исемле табигатьнең матур бер җиренә кереп уялаган гадәти татар авылы тора. Аның тормышында, язмышында бөтен ил кичергән олы, кечкенә, шатлыклы һәм фаҗигале вакыйгалар аерым кеше язмышлары аша уза. Чынлап та монда баласы, чагасы, бөтен авыл халкы шушы фильмда төшә һәм бу бик үзенчәлекле дә. Менә инде әйтегез әле, сез менә авыл кешесе буларак, ничек сездә менә бу беренче тапкыр бит инде менә мондый вакыйга? Беренче мәртәбә. Бик менә мотор кеше күпкәч рәхәт күңелле, бит барсы да теләп катнашалар. Фильмга килгәндә Галиәскәр Камал Тинчурин Чаллы Минзәлә Түбән Кама театры һәм Актаныш муниципаль театр артистлары төшә. Баш рольләргә кастинг аша Әлмәт театр артистлары Илсур Хәертдинов, Ләйсән Әхмәдиева, Кариев театр артисты Илнас Хәбибуллин, Әтнә театр артисты Сирина Хисмәтуллина сайлап алынган. Без Теләче районы Караштау авылында Яңа Җири дип атала ул документларда Тахир Якуповның авылы. Төшерәбез Мөхәммәд Мәһдиев буенча 20 сериялык Кеше Китә Җыры Кала сериалын. Бу әйбер ныклык турында, мәхәббәт турында, сагыш турында Теләче районы безгә ярдәм итә. Халык катнаша, массовкада көн сайын йөриләр, балалар, хатын-кызлар Караширмә авылыннан, моннан Караштаудан да инде. Күрә, шулай ук Теләчедә бит туган авыл дигән музей бар. Шул туган авыл музей безгә бик нык ярдәм итә, костюмнар, реквизит белән. Кичәгенә 28 төрле экспонат алып киттеләр. Менә шулай булышабыз инде, ул бит кирәкләр сәйде. Буны хәзерге буынга күрсәтергә, өйрәтергә дип эшләнгән нәрсәләр менә булар. Монда инде иң кадерле бүләк, экспонат бирү өчен әтиемнең сугыштан кайткан блокноты. Ул менә сугышка баргач та күнитеп күрешерләр. Менә шулай итеп 7 дога язган була менә. Мине исән савап кайтты, сугыштан ди торган иде. Бу менә үлгәндә дә кулында тотты. Бу минем өчен иң кадерле, иң зур экспонат.
Киләсе тапшыруларыбызда әлеге музей турында айрым сөйләрбез, күрсәтербез әле. Хәзер Кабат Мөхәммәд Мәгъдиевнең Кеше китә җыры кала әсәре буенча төшерелә торган фильм майданына кире кайтыйк. Biz хәзер менә апрельдә төшердек, хәзер менә майда төшерәбез. Барлыгы 10 көн, әле тагын 60 көн төшерәсебез калды. Бу әле июль, август, сентябрьдә, ноябрь, декабрь айы. Шуңа күрә әле безнең 60 көн төшерәсебез бар. Бик зур эш көтә әле безне. Безнең әле бу эшнең башы гына. Мөхәммәд Мәгъдиев бит инде безнең язучыларыбызның шушы авылны белгән, шушы нинди генә шәхесләр чыкмаган шушы авыл, менә шушындагы бөтен моңны күрсәтә. Менә аның җырын гына карыйк, бер караштау. Ак иделенең парахоты җиталмый кызыл ярга шул, җиталмый кызыл ярга. Менә бит монда нинди моң ята менә шушы. Шуны менә авыл халкы безгә җырлады. Инде без аны булай да тыңлап үскән кешеләр, менә үзләренең авыл халкы җырлаган, ул бигрәк тә. Мин ышанам, бу безнең башлангычыбыз булыр. Инде моңынчы да төшелде, сүздә юк фильмнар, шундый фильмнар. Менә бу җаннарга керә торган, моны бөтен кеше дә яратыр дигән өметтә калабыз без, чөнки монда бөтен татарның җаны ята. Тарихи әйбер булып калачак бит инде бу бит. Мәгъдиев абыйның инде без аны бик яратып укыдык, әсәр белән таныш. Аның әйберләр күп укылды. Бик катлаулыгы да бар. Мин менә әйтәсем килә, әле бик әллә нәрсә әйтеп тә булмый башлагына. Бигрәк тә уңышлы булып чыксын. Тамашачының күңеленә кирип кала торган шундый фильм булсын дип әйтәсем килә. Бу тарихта калырга тиешле әйбер. Аның атмосферасы бөтенләй башка төрле. Анда йөзәр тапкыр кабатлыйбыз. Шуңа күрә бөтенесе белән туганлашып бетәбез. Ничек яратмыйсың? Сүздә юк. Һәр киноны төшергәндә менә нәкъ шул вакыттагы җиһазлар булу, төзелешләр булу да мөһим. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, карагыз әле, менә Мөхәммәд Мәгъдиевнең Кеше китә җыры кала әсәре буенча төшерелә торган фильм өчен менә бу ишек алды махсус әзерләнгән. Аның һәрбер коймасы, һәрбер менә бу капкалары нәкъ шул вакыттагы капкалар, коймалар табылып эшләнгән. Менә бу йортка килгәндә, ул шулай ук төзекләндерелгән. Менә карагыз, бу күренеш әсәрдәге нәкъ менә Кара Чыршы авылында бара. Менә шушы Кара Чыршы авыл советы урнашкан йорт нәкъ шул чырныкы. Аның һәрбер менә әләмнәр кызыл. Аның менә бу коймаларын, гомумән барсында яңадан төзекләндергәннәр. Нәкъ шушы фильмны төшерер өчен. Үч забор. Һәм бер забор нидә, дом каршында. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без хәзер фильмның продюсеры белән утырабыз, чөнки чынлап та һәрбер фильмны төшергәндә аның менә шунда уйный торган кешеләр белән генә, артистлар белән генә, йортлар белән генә түгел. Анда җиһазлар, тавыклар, үрдәкләр, һәммә әйбер күз угында булырга тиеш һәм ул әзер булырга тиеш. Менә аңлавымча, сез шуны әзерлисез инде. Менә иртәгәгә 4 заборны сабага илтәсе бар, шул сорауны хәл итә идем. Менә дөресен әйткәндә, безнең режиссерыбыз Саша әфәнде ул зурлыкны ярата. Зурлыкны яраткач инде ат та булырга тиеш, үрдәкләр дә булырга тиеш, бик күп декорациялар булырга тиеш. Тырышып эшлибез һәм нәрсә кирәк, шуны эзләргә тырышабыз, авылдан җыябыз, теләче ранҗерлегенең җитәкчеләре дә бик булыша. Ничек кабул итәсең гомумән авыл халкын? Авыл халкына беләсезме, бик кызык. Алар бик кызыгып эшлиләр. Әле менә күптән түгел, бер 3 сәгать элек Саша да әйтте, кара булар уйнарга өйрәнеп бетте дип. Миңа калса, әйтәм, Саша, буларны инде башка проектка да чакырсак була. Готовый артистлар булып беттеләр, Аллага шөкер. Инде Ходаем матур иттереп чыга күрсен, халкыбыз матур иттереп карый күрсен. Монда тел дә бар, моң да бар, жан да бар татарныкы. Ләйсәнә Садретдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Теләче районы,
Татарстан Республикасы. Урманчылар урман культураларын утыртуга киришкәннәр. Башкалардан айырмалы буларак әсәкәйлеләр үсентеләрне таулы җирләргә утырталар. Бу Әсәкәй районында урманнарның аз булуы белән аңлатыла. Әлеге проектны тормышка ашыручы Әсәкәй җирлегендә гомер итүче хуҗалык җитәкчесе Илдус Дәүләтов. 8 чакрымга сузылган таулык җирләрнең 100 гектарына агачлар утырту күзаллана. Үсентеләре дә төрле. Агачлар утыртып, таулы җирләрдә урман үстерү буенча да иң күләмлесе. Оренбурдан үз хәбәрчеләребез. Урман утырту ул урман булмаган җирләрдә. Агач утыртып урманнарны ясалма үстерүгә яхшы алым. Тауларда ул хәтле урманнар юк, агачлар юк үсми. Шуңа күрә инде без менә агрохолдинг акчасына ел сайын утыртабыз, значит, урман. 50 гектар, хәзер инде күбесе 1 метрга үсте. Елкалар, сосна, канадский клен утырттык. И быел инде 100 гектарга план куйдык үзебезгә. Шуңа күрә менә 8 километр менә тауларны без инде Алла берсә утыртып чыгабыз. Илдус Дәүләтов Әсәкәй районының татар мөхтәрияте рәисе була, 2018 елдан ул өлкә татарлары белән җитәкчелек итә. Хәйрияче, күп изге, игелекле эшләр башында торучы, зур аграр холдинг белән идарә итүче. Туган Яңа Султангыл авылын барлык урман ылыслы тыкымнары белән урапыласы иткән. Султангыл авылы бик матур урынга урнашкан. Бер ягында менә Кинәли елгасы безнең, икенче якта таулар, Урал таулары. И шуның уртасына утырган Султангыл. Яңа Султангыл, Иске Султангыл 8 километр аның буеннан буена. Агач үсентекләрен урманчылар питомникта да үстерәләр, башка өлкәләрдән да алып кайталар. Кырым наратларының ылыслары үзенчәлекле була. Яз көне җирән, ә көзен яңадан яшел төскә керә икән. Саженецларны инде алып кайтабыз Самардан, башта Булнан алган, Самарская областан, значит, Мордовиядан алып кайтабыз. Менә быел утыртабыз, значит, 300 000 саженец. Мәхруф Әсхәт улы Захировны өлкә буенча урманнар утыртуына да 45-нче сезон. Тумышы белән өлкәнең Абдулин районыннан үз гомерендә 10 000 гектар урман утырта. Көне урман белән башлана, урман белән бетә дә. Без әле торабыз Әсәкәй районының җирендә. Монда эшләй башладык. Без зур посадкалар 20 ел тому назад. Менә бу посадкалар Сосна Крымская, бу 17 елны башладык. Монда 50 гектар бу Крымская. 15 елдан соң монда нарат урманы булачак дип ышандыра урманчы. Менә бу наратлар минем үземнең питомникта выращенный. Урманчылар әйтүенчә, агачны 2 тапкыр яз һәм көз айларында утырту яхшы. Быел утырту ысулы башкача. Балчыклы урыннарга алып кайттык. Купили с закрытой корневой системой сосна 10 000 штук. Может быть, перейдем на закрытую корневую систему. Ну, мында җирләр әйбәт, приживаемость әйбәт. Мында малларны ертмәйләр, карап торалар. Урман утыртучының гадәти көне иртән эшкә килү, кичәге хәлләрне анализлау, бүгенге бурычлар кую белән башланып китә. Аннары аларны урман көтә. Якында гына туган авылым Султангыл. Урманнар юк, шуңа күрә тауларда урман утыртабыз. Нарат утыртуның үз технологиясе бар. Иң элек сабан белән җир сөрелә, буразна арасында 3 метр булырга тиеш, ә үсемтеләр арасында 1 метр. Каршыдагы наратлар 7 ел элек утыртылган. 1 метрга менә я думаю, 5 елдан уже күренәчәк уже. Я бу бөтен величие ничә монда утырган, я бу йөзләр гектарлар. 20 елдан уже конкретно урман була монда. Җирдә дим булганда утыртып калырга кирәк. Икенчесе көз көне. Оренбур өлкәсеннән Фируза Абсалямова, Ринат Абсалямов, татарлар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Тәтеш районы мәдәният йортында язучы Исхак Файзуллинның иҗат кичәсе. Шигырь языр өчен иң беренче эмоция нидә булырга тиеш. Нәрсәгәдер ис китә, нәрсәгәдер ачу килә. Свердловск өлкәсе Югары Пышма шәһәре Йолдыз халык ансамбленә 35 ел.
Бу гаиләдә элек-электән тәртип шундый. Китапка урын һәр чак түрдән. Көндәлек газета, журналларга да шулай. 7 балалы гаиләдә көн сайын килеп торучы вакытлы матбугатны чиратлашып укыйлар, кызыклы язмалар буенча фикер алышалар, гәпләшеп тә алалар. Сүзебез республикабызның Тәтеш районы Кече Тереш авылында гомер итүче иҗади гаилә Роза һәм Ислам Файзуллиннар хакында. Гаиләнең шишмә башында торган Роза апа үзе исән чакта берничә китап чыгарырга өлгерә. Бүген аның эшен улы Исхак дәвам итә. Тәтеш шәһәре мәдәният йортында Исхак Файзуллинның «Шишмә башы» дип аталган чираттагы китабын укучыларга тәкъдим иттеләр. Борынгы Тәтеш шәһәреннән Рамис Сафин репортажы. Бу урында шунсын да әйтү урынлы булыр. Тәтеш районында байтак татар авыллары булып, шәһәрнең үзендә дә шактый гына татарлар яшәсә дә, элеккеге елларда җитәкчелек тарафыннан аларга карата игътибар җитмәгән, мөнәсәбәт тә башкача булган. Әмма берничә ел элек районга башлык итеп Рамис Сафиулловны билгеләгәннән соң, милләттәшләребезгә дә караш үзгәрә. Татарның йола бәйрәмнәре уза, һәр төрле фестиваль конкурслар оештырыла башлый. Бүгенге чараның да башында район башлыгы хатыны, районның Ак калфак оешмасы рәисе Римма ханым тора. Ул китап авторы Исхакка иҗат кичәсен район мәдәният йортында уздырырга кирәк дип тәкъдим ясый. Безнең районыбызда бит әле менә монда иҗат иткән кеше юк. Безнең татар халкы үзебезнең нинди талантлы кешеләрен күрергә тиеш. Шуңа күрә без аны авыл дом культурасында гына түгел, менә үзебезнең район күләмендә күрсәтергә булдык. Кече Терәштә Фәйзуллиннар тырышлыгы, уңганлыгы белән күпләргә үрнәк ишле гаилә. Роза апа белән Ислам абый гаиләсендә 7 бала, 5 малай һәм 2 кыз үсә. Ә шигърият белән бүген укытучы булып эшләүче Исхак кына кызыксына. Ул бала чактан ук әнисе Роза апасыман шигырьләр яза башлый. Кичкенәдән ул сәләтле булды, шулай нигә укыды да, язды да, нигә дә мәктәптә укыганда шигырьләр дә язалар, җырлар да язалар, шулай итеп дигән. Исхак беренче шигырен мәктәптә укытучысы Мөнира апа кушкач яза. Һәм менә шуннан соң кем әйтмешли, бу кәсеп аңа ошап китә. Чынлап торып иҗатка керешә. Армиядән кайткачтан, чынлап торып яза башлагач, кызлар сөя башлагачтан матур шигырьләр, теге мәхәббәт турында, яшьлек турында язып, гәзитәгә җибәрәдер идем, басылып чыга барадыр инде барысы да. Иң беренче шигырьләрне әнигә укытадыр инде, әни белән безнең битен килгән. Безнең менә шул шигырь язуымнан ардан безнең битен тамыршыннан булгачтан, әни ханым инде әнигә менә ши күрсәтәдер, әни миңа күрсәтәдер. Исхакның әнисе бүген инде мәрхүм булган Роза апа да кече яшьтән үк шигырь изат булып үсә. Сабый чакта ук тапмаклар яза, чынлап торып язу эшенә ул 40 яшьтән соң керешә. Иң беренче Рамазан дигән шигырен дөнья күрде, Тәтеш таңнары гәзитендә чыкты. Аннары шуннан шатланып, Корбан ае җиткәч, Корбан бәйрәмендә яздым. Шул Корбан турындагы шигырь, шуннан киттем инде. Әмма Исхакның беренче шигырьләре әнисе Роза апа китабында дөнья күрә. Ә инде 2020 елда үзенең дә ярый әле бар әйтерем дигән тәүге китабы басылып чыга. Шигырь языр өчен иң беренче эмоция нидә булырга тиеш. Ул нәрсәдер инде хис, нәрсәгәдер хис китә, нәрсәгәдер ачу килә, или нәрсәгәдер бик каты сакланасың, кич белән язам күрә. Төнгә кергәндә йокы килә башлый да, йокы килә дип, йокыга барганда уже шигырь килеп төшә чыгарып, йокы кача, шигырь йокыны җиңә. Исхакның беренче шигырьләре интернет челтәрендә күренә башлауга ук, алар укучыларда зур кызыксыну уята. Чөнки аларда тормыш, бүгенге вазгыять, гаилә кыйммәтләре гади, аңлаешлы тел белән язылган. Исхак әфәнденең шигырьләре гаҗәп авыл турында, авылның шигыры турында, шишмәсе турында, урманы турында, авылдагы әниләр турында язылган шигырьләре. Бөтенесе үзебезнең тел белән берсе-берсенә җалганып бара. Шигырьләрен язган күргәнем бар, әлбәттә. Аларны 2 минутта да, 5 минутта да язарга может, кайберсен берничә еллар язарга может. Автор башкаручы Фәрит Низамов исә аның беренче шигыренә көйләр дә яза. Бик матур, шундый үзенчәлекле, шундый җылы шигырьләр Исхак. Менә шагыйрьләр күп, әни өчен аны кына алырга булды. Менә нәкъ шул җылылык, ниндидер, мин үзем теге авылдан бит инде, авыл малайларының ничектер дулкыннары туры килә икән белмим. Исхак абый белән дә ничектер уртак тел таптык. Исхак Фәйзуллинның яңа китабын тәкъдим итү бәйрәмендә кич буе сәхнәдән аның җырлары, шигырьләре белән үрелеп барды. Мин
яратам гайбәт түгел, ихлас сүзләр сөйләүшне. Җенем сими дус туганны, низагларга сөйләүшне. Алай итеп, булай итеп, бик күп акыл сатучылар. Сиңа ярдәм кирәк чакта шиттә карап торучылар. Мәктәптә укытучы булып эшләүче Исхак белдергәнчә, бүген аның тагын бер китап язарлык язмалары бар әле. Димәк, алда безне борынгы Тәтеш җирлегендә яңа китаплар, яңа очрашулар көтә әле. Татарстанның Тәтеш районыннан Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, татарлар. Свердловск өлкәсе Югары Пышма шәһәрендә иҗат итүче Йылдыз татар-башкорт халык ансамбленә 35 ел. Ансамбль өлкә һәм төбәгара конкурслар лауреаты, татар моңы телевизион конкурсы дипломанты. Милли җанлы татар җырына мөкиббән киткән фидакарлар хакында алдагы язмада. Утыз-биш ел элек Йылдыз ансамбле үз эшен башлап җибәргәндә катнашучылары арасында бары тик ветеран әбиләр генә булган. Тора-бара аларга яшьләр төркеме дә кушыла. 7 ел элек төркемнең концерт программасына нәниләр чыгышы да өстәлә. Бүген инде алар яшь үсмерләр, алмашка дип 5 яшьлекләр килгән. Ансамбльнең юбилей концертында балалар күп сәгатьлек дәрес һәм репетиция нәтиҗәләрен зур горурлык катыш дулкынлану белән тәкъдим итте. Әти-әниләре сөенеп утырды. Без менә инде 2 ел заниматься итәбез, конкурсларда участвовать итәбез. Тырышалар, балалар бик яраталар, үзләренең туган телләрендә шигырьләр дә сөйлиләр. Еллар узы, мода үзгәрә, ә Йылдыз коллективы җырлый, бии һәм яңа катнашучылар белән тулылана. Шушы 35 ел эчендә йөзләгән кыз һәм малай татар җырларын башкарырга өйрәнгән, гаилә һәм иҗади династиялар ансамбль өчен сирәк күренеш түгел. Коллектив җитәкчеләре Илнур һәм Зөлфия Хамидуллиннар гаиләсе алар өчен үрнәк. Гаҗәп түгел. Олы кызлары Зарина да сөйләшүдән алданрак җырлый башлаган. Алар инде күп еллар буе безнең милләтебез өчен хезмәт итә торган кешеләр. Зөлфия үзе дә, Зөлфияның әнисе дә, Зөлфияның тормыш иптәше дә Илнур Хамидуллин да, инде хәзер кызлары да. Аларның иҗади уңышлары һәрвакыт шулай ташып торсын. Гомерләре тигезлектә, муллыкта һәм иҗади хезмәттә үтсен. Юбилей концертына котлау сүзләре һәм бүләкләр белән күп кенә кунак килде. Урыннар шикле булганга тамашачылар залына катнашучыларның әти-әниләре һәм туганнары гына кертелде. Бик әйбәт ансамбль. Бу ансамбльнең уже чыгышларын койда була гел көтүп барамына. Әле монда тоже объявление чыккач, даже ял көннәр, 3 көндән сорап монда килдекме. Бүтән җырлаган җырлары, чыгышлары гелешай. Хәзерге заман балаларының күп шөгыльләре бар. Мәктәптән тыш алар бассейн, тел дәресләренә һәм башка түгәрәкләргә йөри. Йылдыз ансамбле катнашучылары да шулар рәтендә. Ләкин моңа карамастан алар татар ансамблендә чыгыш ясарга да вакыт таба. Бирдә аларга ошый, чөнки монда алар үзләрен бөек татар халкының һәм туган мәдәниятенең бер өлеше итеп саный. Бу исә тик бер әйберне аңлата. Йылдыз ансамбле 35 яшьлек юбилеенда тукталмаячак һәм тамашачыларны сөендерүне дәвам итәчәк. Инсаф Абдулла, Альфия Габдушева, Юлия Шлентова, татарлар, Свердловск өлкәсе. Халкыбыз заманалар нинди булуга карамастан туган телен, моңын, иманын саклап кала алган. Исәнлектә очрашырга язсын. Сау булыгыз.